Тәртип радиосы үз илемдә үз күйім деген бәйге иғлан итә. Аның җиңүчеләре 29 ноябрьдә филармония концертлар залында гала концертта билгеле булачак. Бәйгедә катнашу шартлары турында алдагы минутларда сүзне хезмәттәшем Айзилә Батырхановага бирәм. Эфирыбызны актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Студиябыз кунагы Тәртип радиосы баш мөхәррире Ризалә Исмәгыйлова. Ризалә ханым, исәнмесез, хәерле көн. Хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле радио тыңлаучылар дип әйтегән. Үз илемдә үз кием дип исемләнгән бәйге игълан иттегез. Әлбәттә инде безнең бик күп төрле җыр бәйгеләре уздырылып кына тора, һәр даим уздырылып тора дип әйтергә кирәк. Ә менә сезнең максат берникадәр үзгә. Шулай бит. Чыннан да шулай, үз илемдә үз кием дигән бәйге бу безнең икенче мәртәбә үткәрәбез. Үткән ел башлап җибәргән идек беренчесе. Ул инде татар халкының мәкаленә нигезләнгән, үз өемдә үз кием дип әйтә иде, әбием дип язылган безнең хәтта видеороликта да шулаймы. Ә без инде аны үз илемдә үз өемдә үз кием дип үзгәрттек. Чөнки һәр кешенең үз илендә теге тыныч тормышта матур итеп яшәп, үзенең телен саклап, үзенең милли урып-гадәтләрен саклап, үзенең милли киемнәрен саклап, үзенең милли ризыкларын саклап, һәм әлбәттә үзенең җыр-моңын саклап, үз көенә яшәгәндә генә һәр халык, һәр милләт бәхетле була. Һәм менә шушы бәхеткә нигез салучы бер бәйге булсын дип оештырдык без аны. Радио ягыннан килгәндә инде безнең төп максат бу онытыла барган, инде радиоларда яңгырамаган, халык арасында да юкка чыгып барган җырлар бар. Менә шуларны барлар өчен, табыр өчен дип. Чөнки шартларына килгәндә конкурсның анда тере уен коралына кушылып, нәкъ менә әвәлеге онытыла барган җырларны башкарырга кирәк иде. Димәк, фонограмма кулланырга ярамый дигән сүз. Ярамый. Бөтенләй төшереп калдырылды, тыңламадык та. Барбер теге кеше бит инде ул син әйткәнне тыңлый, үзенчә эшли, халыгыма барбер теге матур җырлаган кешеләр бар иде, фонограммага юллаганнар да. Үткән елгы алар инде безнең конкурста катнаша алмады. Кемнәр катнаша ала, яшь чикләве нинди? Яшь чикләве безнең яшь үзенчәлеге чикләнмәгән. Монда әниләр дә, бәбиләр дә барысы да катнашалар, чөнки без менә үткән ел әйткән идек, теге аерым гына дип инде капелла җырлаучылар, кемдер баянда уйнап, кемдер җырлый, җырын аерым җибәрә, видео язмаларын, 100дән артык видео язма килгән иде үткән елны. Быел без әзрәк кенә катлауландырырга булдык. Ни өчен дисәң, Тәртип радиосының бит инде аның максаты барбер теге гаилә институты дип әйтим инде, гаиләдә тәртип булдыру беренче чиратта. Чөнки Салават Фатхетдиновның әйткән сүзе бар бит, теге өеңдә юк тәртипне илеңнән эзләмә дип. Шуның кебек безнең беренче чиратта гаилә кыйммәтләре. Һәм без менә быелгы конкурсны да шул яккарак бардык. Монда гаилә белән катнашырга кирәк. Бу юлы туганнар белән катнашсалар да ярый. Бу үзара теге әтигәни һәм бала арасындагы ниндидер дуслыкта, ул бит уртак хезмәт берләштерә. Бала тәрбияләүдә теге язылмаган кануннар бар бит. Бергә эшләргә кушалар бала белән, хит идәге вакыт ягышлар нәрсә анда. Алар барысы да берләштерә торган һәм эшкә иретә торган, гаиләне ныгыта торган әйберләр. Һәм туганнар белән дә шулай ук. Ул бит инде яшерен батырын түгел, туганнар белән хәзер элемтә ерагая бара. Без инде заманча технологияләргә бик бай шәрдә яшәгәчтен телефон аша аралашабыз, я язышабыз, ә менә булай күрешүләр, очрашулар, алар кызганычка каршы туйларда я кеше затканда гына. Менә бу тагын бер туганнарга да талантлы җырлый белә торган, менә шуны туганнарга тагын бер үзара аралашып, күрешеп, берләшеп алуда булса иде дип әйтәм инде мин. Әлеге видео язмаларны нинди адреска һәм нинди числога кадәр юлларга кирәк? Безнең барлык язмалар да 16 октябрьгә кадәр юлланып бетергә тиеш инде. Чөнки аннан соң аларны тыңлап, комиссия рәисләре белән, комиссия членнары белән карап, нәтиҗәдә чыгарасы бар бит. Аны тәртип.татар адресына җибәрергә кирәк инде безнең. Дөресрәге тәртип.татар адресына кирип, сайттан бөтен мәгълүматны төгәл итеп алырга кирәк, укырга кирәк. Без инде ул килгән язмаларны Татарстанның халык артисты Айдар абый Файзрахманов җитәкчелегендәге комиссия белән бергә әле карап чыгасыбыз да бар. Шуңа күрә вакыт кирәк була. Шуңа күрә инде 16 октябрьдә инде барлык язмалар юлланып бетергә тиеш. Әйе, шулай була.
Безнең инде бәйге булгачтан җиңүчеләрдә һәм әлбәттә бүләкләр дә каралган. Менә шул турыда да аңлатып китсәгез иде. Нинди бүләкләр каралган икән Быел безнең бераз нәрсә, быел безнең бит Аллага шөкер дип әйтим инде, без үзебез генә түгел. Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе белән берлектә үткәрелә безнең әлеге бәйге. Хәзер инде аның исеме киңәйтелде. Теге башка республикада яшәүче барлык милләтләрнең дә телләрен, ана телләрен саклау дип аңлыйм инде. Мин аны үземчә теге үз сүзем белән генә әйтәм. Менә шушы Марат Гутович җитәкләгән шушы комиссия белән берлектә эшләнә быелгысы. Һәм әлбәттә аның приз фонды да бар. Безнең беренче урынга 25 мең акчалата приз инде бу. Икенче урын 15 мең, өченче урын 10 мең, ә гран-при 50 мең акчалата бүләк булачак инде. Һәм тагын зур бүләге ул инде безнең җиңүчеләрнең җырлары тәртип радиосыннан яңгыраячак. Димәк, инде Тәртип радиосының алтын фондына эләгергә теләсәгез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, әлеге бәйгедә катнашыгыз. Ризалә ханым, бик зур рәхмәт. Әлеге бәйге турында бик җентекләп сөйләгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт чакырган өчен һәм минем чын күңелдән рәхмәт әйтәсем килә. Әлеге конкурсны гомумән Тәртип радиосының эшчәнлегенә бик зур теләктәшлек белдергән илбашыбыз Рөстәм Нургали улына, Әсхәт Әхмәт улына, Марат Гутов улына, Татмедиа җитәкчелегенә һәм гомумән безне яратып тыңлаучы барлык халыкка чыннан да үз илебездә үз көебез булса иде.